уртасыннан көз башына кадәр Татарстан урманнары көмбә җыючыларның иң яраткан урыннарына әверелә. Бу аңлашыла да, төрле агачларга, бай урманнарда мең төрдәге көмбә үсә. Тик сак булырга, ашарга яраклы көмбәләрне агылы көмбәләрдән аера белергә кирәк. Ак көмбә, каен, усак, нарат көмбәләре, баллы көмбә, майлы көмбә, көрәштә әтәч көмбәсе, ал көмбә кебек көмбәләр дөрес итеп әзерләсәң, бик тәмле һәм сәламәтлек өчен зарарсыз. Ә менә чебен көмбәсе, тирес көмбәсе һәм тышкы кыяфәтләре белән ашарга яраклы көмбәләргә охшаган башка ялган көмбәләр бик агулы һәм куркыныч. Тагын шунысын да истә тотарга кирәк. Көмбәләр күпке кебек үзләренә туфрактан файдалы микроэлементларны да, зарарлы матдәләрне дә сеңдерергә сәләтле. Шуңа күрә зур-зур завод-фабрикалар янында, чүплекләрдә, хәтта шәһәр паркларында үсеп торган көмбәләрне җыярга ярамый.